Барызга да матур җомга кичләре теләп чыгарылышыбызны җырым бүләгем тапшыру белән алга таба дәвам итәбез. Безгә килгән котлау хатларындагы матур теләкләрне ияләренә әйдәгез бергәләп ишеттерик, ирештерик әле. Минем кулдагы тәүге хат белән танышабыз. Мингәр авылында яшәүче, яраткан кадерле әниебез Гайзуллина Гөлия Гыйлемша кызының олы юбилейы. 80 яшь тулган көне килеп җитте. Табигатьнең бик матур вакыты, җиләкләр өлгергән, бар җирдә яшеллек, җылы кояш күктән көлә. Менә шундый матур, чәчәкле, кояшлы җәйне тагын да ямьләндереп, җәйнең үзе төсле үк әниебез 80 ел элек дөньяга аваз салган. Әниебез, иң яратканыбыз, сиңа нинди генә сүзләр, теләкләр әйтсәк тә бик аз булыр сыман. Күпләргә гади булса да, бүгенге көн безгә бәйрәм. Чөнки бүген әни туган, теләк-телик бәйләм. Сокланырлык безнең әни. Шат күңелле, тырыш, уңган, без бәхетле, ярый безгә синдәй әни насыйп булган. Җир шарына аваз салган көннән бала өчен иң кадерле. Син ул әни, белмим ничек итеп кайтарырга сиңа кадерне. Кадерле әниебез, без сине олы юбилеең белән чын күңелдән котлыйбыз. Сиңа озын гомер, бәхет, шатлыклар, җан тынычлыгы, тән сихәте, сәламәтлек телибез. 80 яшьлек гомер юлыңда ни генә күрмәгәнсеңдер, ни генә кичермәгәнсеңдер син әниебез. Әтиебез вафатыннан соң без 3 баланы аякка бастырырга тырышкансың. Кеше арасында ким хур булмасыннар диеп, бар нәрсәне дә бездән жәлләмәдең. Безне кайбер аталы балалардан да бәхетле итеп үстердең. Әниебез, без моның өчен сине мәңге олылыйбыз. Әти дә, әни дә булдың безнең өчен. Үзең тырыш, намуслы, хезмәт сөючән булуың белән безне кеше иттең. Үзеңдә булган яхшы сыйфатларга гына өйрәттең. Аллага шөкер, без синең йөзеңә кызыллык китермәдек. Синең биргән яхшы төпле тәрбиянә тугры калдык. Хәзер өчебез дә гаиләле. Үзебез әти-әниләр, оныклар үстерәбез. Бик зур рәхмәт әйтәбез сиңа, кадерле әниебез. Рәхмәт сиңа, әни, барысы өчен. Сынмадың, сыгылмадың. Бик авыр чаклар булса да, нык тордың, йыгылмадың. Сиздермичә ятимлекне үстердең син, кеше иттең. Язмышыңа риза булып, зарланмыйча гомер көттең. Кеше яшьтән өйрәттең син яратырга, эшне, хезмәтне. Барысы өчен Хак Тәгалә бирсен үзеңә хөрмәтне. Әниебез, син һәр чак ярдәмчел, сабыр, кешеләргә гел яхшылыклар гына эшләргә торасың. Сине авылдашларыбыз да бик яраталар, хөрмәт итәләр. Күршеләрең белән дә дус, тату яшисез. Киләчәктә дә кылган изгелекләрең, яхшылыкларыңның әҗерен күрергә насыйп булсын. Сине оныклар, балалар да бик яраталар, әбиебез диеп өзелеп торалар. Син балалар яныңда була бассаң, олылар янында олыларча буласың. Әниебез, киләчәктә дә гел шулай көләч, матур, ярдәмчел булып кал. Бер кайчанда хәсрәт күрмә, көннәрең шатлык белән үтсен, гомер юлларың озын булсын. Безгә һаман терәк булып, балалар, онык-оныкчыклар янәшәсендә, урыннарың түрдә булып, исән-сау яшәргә язсын. Төпле киңәшләрең, җылы сүзең, нурлы йөзең өчен рәхмәт сиңа, әниебез. Әни, пәйгамбәрләр нәселеннәнме син? Син фәрештәме әллә бу җирдә? Әллә Хава, ана, үз акылын бирде микән сиңа әҗергә? Йөзләреңдә рәхмәт нуры балкый, авызыңнан шөкер өзелми. Еллар үтә, ә син кояш кебек, картайганың бер дә сизелми. Синең дә бит 1000 сынавың булган, сынмагансың, сабыр иткәнсең. Төрле чаклар булган, көч, тир түгеп, шушы көнгә килеп җиткәнсең. Югалтылар булган,
Кайгылар да, картаймаган әле йөзләрең. Син елмайган килеш бу гомернең нинди елларына түзмәдең. Без бәхетле, әни, син булганга. Һәр мизгелнең газиз бу чагы, озак еллар безне дәшеп торсын, төп нигезнең гаилә учагы. Юбилеең котлы булсын, әни. Бездән сиңа бары бер теләк. Исән сау бул, озак яшә, әни. Син бит әле безгә бик кирәк. Иң изге теләкләр белән кызларың Әлфия, Гөлфия, улың Дамир, киявең Фердинанд, киленең Ландыш, онык-оныкчыкларың, кода-кодагыйларың дип тамамланды котлау хаты. Мингәр авылында яшәүче Гөлия әби Гайзуллинаны 80 яшьлек олуг юбилее туган көне белән ихластан котлыйбыз. Сез бик бәхетле, әни, һәм балаларыгызны бәхетле итеп, исәнлегегез белән бик озак еллар гомер итегез әле. Без сезгә бары тик олы бәхетләр теләп калабыз. Сыңдыр инде, Сыңдыр инде син, Сыңдыр инде. Іздеп шатландың да син, Іздеп сағышландың, Бөтен ғұмырыңны, әне, Син бізге бағышладың. Іздеп шатландың да син, Іздеп сағышландың, Бөтен ғұмырыңны, әне, Син бізге бағышладың. Икиясіңдір инде син, Анасыңдыр инде. Түннәріңдә бізне уйлап, Уянасыңдыр инде. Син йылдызларының яктысы, Гөлләрнең хуш ислесе. Әйбәт әниләр күпләү, Юк шул синең төслесе. Син йылдызларның яктысы, Гөлләрнең хуш ислесе. Әйбәт әниләр күпләү, Юк шул синең төслесе. Безгә сиздермичә генә елап аласың инде. Киткән сайын безгә бәхет юрап каласың инде. Аз инде аз әни сиңа рәхмәтләр әйтүгенә. Син бит Безнең өчен бер генә берәү генә. Іздеп шатландың да син, Іздеп сағышландың, Бөтен ғұмырыңны,
Син безгә багышладың. Аз инде аз әни сиңа, рәхмәтләр әйтүгенә. Син бит әни безнең өчен бер генә берәү генә. Син бит әни безнең өчен бер генә берәү генә. Син бит әни безнең өчен бер генә берәү генә. Бик зур рәхмәт әниемә. Җырым бүләген тапшыруын киләсе котлау хаты белән алга таба дәвам итәбез. Түбән 3 Нарат авылында яшәүче Миннабаева Нурҗихан Габделхак кызына 90 яшь. Кадерле әниебез, ихлас күңелдән сине туган көнең, олы юбилеең белән тәбриклибез. Син безнең өчен кояш, яшәргә дәрт өстәүче, олы җанлы, изге кешебез. Әни, Ходай сиңа иң кадерлесе тән сәламәтлеге, күңел тынычлыгы, иман байлыгы, хауф-хәтәрсез имин көннәр насыйп итсен. Үстергән балаларыңның игелеген күреп, онык-оныкчыклар сөеп, безне сөендереп, озын-озак яшәүеңне телибез. Көннәрең шатлык белән үтсен. Ходай биргән гомереңне сәламәтлек, тынычлык белән яшәргә язсын. Иңнәреңдәге шәфкать фәрештәсе сине бер кайчан да ташламасын. Балаларыңның хәсрәтен күрмә. Алар сиңа куанычлы хәбәрләр генә китерсеннәр. Игелекле эшләр генә башкарып куандырсыннар. Кадерле әниебез, әни диеп әйтер кешең булу нинди бәхет бит ул дөньяда. Шатлыкларың булса уртак була, кайгыларың булса югала. Уйлама әле, әни, картаям дип, шат көләч бул, сүнмә, сүрелмә. Кадер-хөрмәт күреп үтсен гомерең, урыннарың булсын гел түрдә. Күпме гомер үткән сырлар салып, күңелләр һаман яшь әле. Һаман шулай безгә терәк булып, 100 яшькәчә әни яшә әле. Маңгайыңа төшкән аксыл чәчләр сөйкемлелек бирә йөзеңә. Барысы өчен рәхмәт сиңа, әнкәй. Исәнлегең белән 100 яшә. Җирдә кояш нуры балкыгандай, син балкыйсың безнең күңелдә. Тормышыбыз синең белән матур, рәхмәтле без сиңа гомергә. Без телибез сиңа бәхет, әнкәй. Һәр вакытта бул үз көчеңдә. Сине шулай исән имин күрү бәхет бит ул безнең өчендә. Кадерле әниебез, Ходай Тәгалә сине саулыгыңнан айырмасын. Туган өебезнең бусагасыннан бер кайчанда бәхетсезлек атламасын. Безгә биргән яхшы тәрбияң, хәер-фатихаң, төпле киңәшләрең өчен мең рәхмәт сиңа, әниебез. Иң изге теләкләр белән кызларың, кияү киленнәрең, онык-оныкчыкларың исеменнән киленең Фәнүзә. Түбән 3 Нарат авылында яшәүче Нурҗихан апа Миннабаева, туган көнегез, юбилеегыз котлы булсын. Хатта язылган һәрбер теләк тормышка ашсын. Сезгә саулык, сәламәтлек, озын гомерләр теләп калабыз. Апам сине олы юбилейң куткан яшәп, юбилейң белән котлыймын. Аллаһ Тәгаләнең саулык, сәламәтлек, тынычлык, шатлык, килешләрдән исән гомер итүне телим. Балаларың, аныкларың, игелекләрен күреп исән яшәргә насыйп булсын. Яраткан, хәйрле, хөрмәтле кудагыебыз, сине 90 яшьлек юбилейң белән чын күңелдән котлыйбыз. Саулыкта, сәламәтлектә, тынычлыкта, балаларыңның, оныкларыңның, оныкчыкларының игелекләрен күреп, матур итеп тагы да бергә яшәргә язсын. Юбилей белән котлыйбыз. Сиңа тагын да озын гомерләр. Һәм дә шулай син безне
suyundirip, tağın da şuay yaşarga nasip olsun sana. Qadrli aniyim, seni biz tuğan günün bilen, yubileyin bilen 90 yaş günlerin bilen, 90 yaşların bilen kutlayız. İsenlik, sağlık, tazalık, gülde şuvay motor, şiver bulup yaşarga yazsın. Ulan İslam kelinin ravza. Hani tuğan günün bilen tağın yaşa, tağın bir 20-30 yıl yaşa. Rahmet sana. Tuğan günü. Әне сине юбилейң белән ихлас күңелдән тәбрик итәм. Сиңа саулык, сәламәтлек, тазалык, байлык телим. Һаман да шулай матур көләч йөзле кашык булып, безне матур итеп каршы алып, озатып кал. Рәхмәт сый-хөрмәтләрең өчен. Тагын күп еллар шулай бергә матур итеп мул төстәлләр артында утырырга насип булсын Ходай. Котлы булсын әби туган көнең. Гел шатланып үтсен көннәрең. Сиңа сөйнеш кенә китерсеннәр якыннарың, барлык дусларың. Син өчен күңелнән юбилейң белән котлыйм. Сиңа исәнлек, саулык, тазалык, байлык, гаилә бәхете, балаларыңның игелеген күреп, гел шулай тагында җыелырга язсын. Без сине бик яратабыз юбилейң белән. Әби, котлыйбыз сине туган көнең белән, сиңа озын гомер, бәхет, шатлык телибез. С днем рождения, всех благ, счастья, здоровья. Поздравляем тебя с днем рождения. Әби, сине туган көн белән котлыйбыз. Тазалык, саулык, озын гомер телибез. Здоровья, счастья. Долгих лет жизни. Кадерле әбиебез, карт әбиебез, сине шин күңелдән олуг юбилейң белән тәбрик итәбез. Сиңа озын гомер, саулык, сәламәтлек телибез. Бу дөньяга туганың өчен, булганың өчен бик зур рәхмәт сиңа. Әби, туган көн белән котлыйбыз. Озын гомер, саулык, сәламәтлек телибез. Шин күңелдән юбилейң белән котлыйбыз. Исәнлектә, иминлектә яшәргә язсын, шулай һаман очрашып торырга язсын. Һаман шулай көләч йөзле булып тор. Һаман шундый матур гына булып яшәргә 100 яшькә тагын да күбрәк 200 яшькә кадәр яшәргә язсын. Амин шулай булсын. Гел очрашып, һәрбер гел шулай безне хөрмәт иткәнгә бик зур рәхмәт сиңа. Sizdirmişe yaşlık ömrüm üte Mingelim bir de kortayım Hamandan ilir küte Kortayanın üstü yürek Mangaylar sırlımsadı Üttü yaşlık cümlerlik Cırlarda cırlansadı Mangaylar sırlansa da Üttü yaşlık cümlerlik Çırlarda çırlansa da Yigasın bulay üzüm Kanatlı gayhisitem Elle yaşlığım kişiler Eğlenip koydum iken Kortayanın ismi yürek Mangaylar sırlansa da Üttü yaşlık cümlerlik Cırlarda cırlansa da Kortayanın ismi yürek Mangaylar sırlansa da Üttü yaşlık cümlerlik Cırlarda çırlansa da Mehabbet yaşlarda diler Bulavul her kimde de Mehabbetsiz yer
yaşap olamay ılı kaygan günlerde de korkayan üstüm yürek bombaylar sırlansadı ütte yaşlık şülerlikti jırlarda jırlansadı korkayan üstüm yürek bombaylar sırlansadı ütte yaşlık şülerlikti jırlarda jırlansadı. Жырым бүләгем тапшыруына килгән бүгенге хатларыбыз менә шулар иде. Без бу атнада, шушы көннәрдә үзләренең гомер бәйрәмнәрен каршылаучы һәр тыңлаучыбызны, һәр телевизор караучыбызны ихластан котлыйбыз. Яшәгән һәр көнегез сезгә олуг бәхетләр алып килсен. Безгә якыннарыгызны котлап, хатларны юллый аласыз. Бәйрәмнәрне бергә каршылыйк. Исән сау булыгыз.